Гөлназ ул безнең Татарстанда гына да түгел, Россиядә гына да түгел, бөтен җир шарына йөреп чыккан иҗатчы дип әйтәсем килә. Гөлназ, үзең турында үзең әйбәтрәк беләсең, таныштырып кит әле. Үзем менә мактау килешми инде. Хәзер килешә. Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, Бакый Урманчы премиясе лауреаты. Һәм шуны әйтергә кирәк, Бакый Урманчы премиясе булу өчен күп эшләргә кирәк һәм бихисап талантка ия булырга кирәк. Мин анысын точно әйтәм. Менә биредә синең хезмәтләреңне күрә алабыз, әйме? Моны аңлатып киттек инде, бу уникаль үзәк, әйме? Монда син нинди көч куйдың һәм моның максаты нәрсәдә? Сум дип әйтәбез инде, аның исеме Центр уникального мастерства. Тик аның элеккеге сумнан эшлеге тулысынча үзгәрде. Бу инде дөресен генә әйткәндә чыннан да уникаль үзәк, чөнки монда Татарстан кешеләренең, Татарстан осталарының тора торган шундый уникаль үзәк.